Милләттәшләр, сәламлибез сезне Урмай җирендә, ике дистә каршылаган моңлы җырлар илендә. Сандугач җырын җырлыйм дип, үз җырыңны онытма диләр. Чувашия Республикасында яшәүче татарлар моны бик яхшы белә. Борынгыдан килгән традицияләребезгә тугры калып, татар телен, татар җырын онытмаган кардәшләребез инде 23 ел татар моңын саклауда үзенең гаять зур өлешен көтә бара. Урмай моңы халыкара җыр фестивале быел да дистәләгән төбәкләрдән килгән сәләтле яшьләрне кыла җәеп каршы алды. Фестивальнең тарихына күз салсак, аның йомгагының очы кечкенә генә булган, ләкин инде танылырга өлгергән Урмай авылына килеп тоташа. Урмай моңы фестивале Урмай авылын исемләтсә дә, ул бүгенге ул авылның фестивале генә булып калган, ул инде республикаларында, хәтта татар эстрада өлкәсендә җырлаучы бөтен җырчыларның фестивале дип ул бүген санала. Лилия Муллагалиева, Резда Шәрәфиева, Фәрида Алсу, Айкай, Илвина Габдулхакова, Алсу Хәбибуллина, Мәликә кебек җырчылар төрле елларда бай тарихлы фестивальнең җиңүчеләре исеменә лаек булганнар. 2010 елның Урмай моңы исә яшь йолдызчыкларның остазлары итеп санаган фестивальнең жюри әгъзалары булган татар эстрадасының танылган җырчылары чыгышлары белән башланып китте. Безнең критерийларга килгәндә, әйтергә кирәк, без монда карыйбыз инде әлбәттә вокал ягында тикшерәбез, аның ничек киенеш, нинди киемнәр киенгәнен дә, әлбәттә сәхнәдә үзен ничек тотуларны һәммәсендә истә тотып, без аларга инде үзебезнең балаларны куябыз конкурс вакытында һәм инде барысын куеп бетергәннән соң шуларны барысына барлап, кемнең иң күп бал җыела, шуны җиңүче итеп билгелибез. Моңны саклап калу чарасы буларак узган бәйгенең гала концертына 23-нче тапкыр 30-га якын җырчы килгән. Чувашия, Татарстан районнары, Казан, Ярчалы, Яшкарала, Ульян, Мәскәү, Омск, Оренбург, Самара, Түбән Новгород шәһәрләре. Конкурсны оештыручылар барлыгы 27ләп төбәктән ел буе моңлы яшь башкаручыларны эзләгән. Интернет челтәре аша алар белән аралашып, дистанцион рәвештә җырларын тыңлап, конкурска иң шәп җырчыларны сайлаганнар. Бүген исә Чувашиянең драма театры сәхнәсендә 16 яшьтән алып 30 яшькә кадәр булган 78 конкурсантның иң-иңнәре чыгыш ясаячак. Баксаң, Чувашиянең үзендә дә сәләтле яшьләр җитәрлек икән. Моңлы җырчылар белән бер рәттән танылган Мишәр бию ансамбле кич буе тамашачыларны дәртле биюләре белән сөендерде. Татарның затлысы кайда? Татарның каймагы кайда? Ул соң биредә икән бит, җырлы моңлы Урмайда.
Башкаручылар теле стилдәге җырлар сайлауларына карамастан, жюри беренче чиратта аны дөрес һәм иң мөһиме моңлы итеп башкаруга игътибар итте. Араларында инде берничә тапкыр килүчеләре дә бар иде.